күренешкә шаһит булдым мин бүген. Кара булыт гүя каплап китте җиһанның зәңгәр күген. Машинамнан төшеп аяк бастым бик зур супермаркет алдына. Тәмле шәйләр алырга уйладым. Кайтасым бар әнкәй янына. Башта бик игътибар итмәдем ямсызләнеп кычкырган тавышка. Үпкә белдерәдер бәлки берәрсе, күптән белгән берәр танышына. Күзләремне күтәреп карасам, таякка таянган бер әби, сумкасы бик авыр ахры, аяклары алга барырга һич тә теләми. Япь-яшь хатын джибыннан төшеп, килеп басты әби каршына. Туйдырдың бит инде, чисты прямо, диеп тузлар калды солданың канына. Нәрсәк шикелдереп йөрисең? Кем кушты иңнән чыгырга? Ипиген ашап утыр өйдә күпме була ул тамакка тыгырга? Ник миннән сорамый килдең әле? Ул кычкырды кызы, кабынып. Кайнаган су, эчтә, утыр әнә, Аллам дисең, шуңа табынып. Кызым, балакаем, бер үк ачуланма. Сөтләп шәй эчәсем килде шул. Нишлим инде? Күбрәк күтәргәнмен. Тыңламый бит менә аяк кул. Бер үк хафаланма. Балакаем, хәзер китәм. Зинһар, оялма. Оныгымны бигрәк сагындым шул. Кайтканың юк, туган уяңа. Хатын янындагы кечкенә кыз, әбекәем дип кычып сарылды. Кинәт хатын артка тарттаны. Минем күзгә яшьләр тыгылды. Хатын тиз-тиз атлап, кызын җитәкләп кирип китте кибет янына. Әби ялгызы урамда басып тора. Атлап китә алмый, абына. Йөрәгем түзмәде, йөгереп килдем, кулга алдым авыр сумкасын. Я Ходаем, баламны син сакла, сүзләр өчен Аллам сугмасын. Оныттым кибеткә керәсемне, әкрен генә әйттем әбигә. Әйдә, үзем алып кайтып куям, шәйне соңрак алам әнигә. Әбине өенә кайтарып куйдым. Ә ул рәнҗемәде кызына. Булай әйбәт кенә минем кызым, кай чагында шулай кабына. Бер үзем үстердем һәм укыттым, кеше булсын диеп тырыштым. Зур урында эшли, бәхте булсын, шуңа багышладым тормышым. Мондый гади әни булганыма бәлки ояладыр, кем белә. Үпкәләмим, рәнҗемим дә хәтта. Сүзләре тик йөрәкне телә. Кире кайткан чакта уйларымнан иге-чиге булмады башта. Нәни кызы нинди үрнәк ала? Таш белән атмыйлар бит ашка. Бу дөньяда яшәгән дәвердә авыр сүз әйтмәгез анага. Мәңгелеккә килмәгән әниләр, Ходай сабырлык бирсен аларга. Күзе җитәр шушы хатынның да. Нәни кызы үсеп зур булыр. Рәнҗетерлек сүзләр әйтсә балам, йөрәгеңә әле кан тулар. Акка кара белән язылганны аңласалар иде балалар. Бу дөньяда иң кадерле безне баккан, күкрәк сөте биргән аналар. Бер кыз бала җыр чыгарган, багышлап әнисенә. Икәү бергә җырлыйк диеп, өйрәткән энәсенә. Кояш, кояш мәңге балкый, мәңге нур сөйләр. Кояш гомере телим мин әнием сиңа.
ишеткән, кошлары тугалганнар, сандугачлар һәм тугайлар, матур көйгә салганнар. Кояш, кояш мәңге балкый, мәңге нур сибә. Кояш гомере телим бит әнием сиңа. Жыр тусын, шире әниләр кояштай, озын гомерле булсын. Кояш, кояш мәңге балкый, мәңге нур сибә. Кояш гомере телим бит әнием сиңа. Кояш, кояш мәңге балкый, мәңге нур сибә. Кояш гомере телим бит әнием сиңа. Әни, әлеге кыска гына сүз үз эчендә күпме наз, йөрәк җылысы һәм яратуны саклый. Күңелебездә булган бөтен рәхмәтне шушы гади сүзгә салабыз. Һәр вакыт яныбызда булган, шатлыкларыбызга куанып, кайгыларыбызны уртаклашып яшәгән әниләребезгә дәшәбез. Халык ана хакын хаклауны Алла хакын хаклауга тиңли. Әгәр уч төбеңдә тәбә куырсаң да, анаң алдында булган бурычларыңны биреп бетерә алмассың диләр. Әлеге гыйбрәтле сүзләрне күңелебезгә, аңыбызга салу зарур. Бала өчен җир йөзендә әнидән дә якты, әнидән дә рәхимле, мәхәббәтле, әнидән дә олы җанлы зат юктыр. Кадерле әниләр, бүгенге матур бәйрәмбез сезгә багышлана. Бәйрәм белән! Бәйрәм тәбрикләүләре җиткерү өчен сүз Мөслим муниципаль район башлыгы урынбасары Азат Мөҗәһит улы Әхмәтҗановка бирелә. Рәхим итегез. Хөрмәтле райондашлар, Эльвира үзенең иң беренче прологтагы шигырен сөйләгәндә, залда утырган һәрберебез инде әниләребез турында уйлап утыргандыр. Чыннан да бик прологта күренгән әнинең тормышы бик ачы, күңелсез. Һәм инде мин дә әниемне рәнҗетмәдем микән дип һәрберебез инде уйлап утырганбыздыр. Кемнедер инде күзләренә яшьләр тамам утырды, сөртеп утырды. Шуңа да Эльвира һәм инде мәдәният хезмәткәрләренә бу күренешне матур итеп күрсәтә белгәннәре өчен һәм инде эчтәлеген бирә алган өчен бик зур рәхмәт, бик матур куйдыгыз. Без инде бүген бик матур бәйрәмгә җыелдык. Аның инде көне бәләкәй генә үтеп китсә дә, без инде смотр концертлар белән бик матур итеп районда бик зур чаралар үтте. Шуның белән бәйле безнең инде бүгенге бәйрәм ул инде генә кичектерелде. Шуңа да карамастан безнең утырган, бүгенге залда утырган әниләребезне, апаларыбызны һәм инде әни булырга хыялланган кызларны без инде чын күңелдән тәбрик итәсе килә бүгенге бәйрәм белән. Әниләр көне белән бу инде иң күркәм, иң матур бәйрәмнәрнең берсе. Һәм инде ул бер генә көн булырга тиеш түгел, безнең һәр көнне булырга тиеш бәйрәм. Чөнки әниләребез алар безнең дөньяда иң кадерле кешеләребез. Чөнки 9 ай буе үзенең карынында йөртеп, табып һәм аякка бастырып, матур итеп сөйләшергә өйрәтеп, иң яхшы тәрбияне бирергә тели инде һәр ана баласына. Һәм һәрбер баладан ул инде көтә бары тик игелек кенә. Үзенең киләчәк тормышында ул инде һәр вакытта терәк булсын дип, киләчәк тормышында үзебезгә иптәш булсын дип, киләчәктә безгә ярдәм итәрдәй, уңган, булган, һәрбер кешегә үрнәк булыр дип балаларын тәрбияләргә тырыша. Һәм инде күп кенә аналарның балалары нәкъ шундый безнең, һәм инде безнең районда да мондый бәхетле гаиләләр, бәхетле аналар бик күп дип без инде уйлыйбыз. Мөмкинлектән файдаланып, район советы башкарма комитеты исеменнән залда утырган барлык әниләрне чын күңелдән тагын бер кат тәбрик итәбез. Һәрбергезгә дә бүгенгедәй матур көләч йөз белән шушындый матур бәйрәмнәрдә генә утырырга ясын, матур гаиләләрдә булырга ясын сезгә. Һәм бер-берегезне аңлап, матур итеп, сәламәтлектә балаларыгыз белән бергә куанышып яшәргә ясын сезгә. Бик зур рәхмәт.
Бәйрәм уңайыннан әзерләнгән дәүләт бүләкләрен тапшырып узырга рөхсәт итегез. Ана, гаилә сертификаты белән бүләкләнәләр. Ханова Ирина Назыев кызы. Шушындай ук сертификат белән бүләкләнә Максутова Алисия Хәлил кызы. Әйдәгез әле алкышларны жәлләмик әле. Эстәлек фото. Сертификат на материнский семейный капитал вручается Ермолаевой Юлии Радиковне. Бүген шушындай матур дәүләт бүләкләре алган әлеге гүзәл нәфис ханымнарны әйдәгез әле хөрмәтле тамашачылар тагын бер тапкыр тәбрикләп узыйк әле һәм мөмкин булса истәлеккә фото барыбыз бергә җыйналып басып уртагарак рәхим итсәгез иде.
Ин алтын кеше. Әне минем өчен якын дус. Имеш. Ул безгә бөтен ömrендә булыша, чөнки мин аны бик яратам. Мин әнигә булсам, әнигә рәхмәт әйтәм. Мин әниемә бик күп рәхмәт әйтәсе килә. Әзрәк мине әни ачулана. Мине әни ачуланса, мин аны тыңлыйм. Мен аны тыңламаган инде, һәм әлбәттә, әлбәттә мин аны тыңладым. Мин апайыма инде ул минем чәчемне тарта, мин дә аңа әзрәк сулап алам. Шуңа да ул мине ачулана. Әни мине ачулана. Җигәр йөрмәс. Әни мине һәрчак ачулап табала. Яңадан мин эшлим. Мин җигәр йөрмәкән тоже ачулана. Яшәшләр микән тоже ачулана. Әни мине ачулана, когда мин апайым белән сугышам, чашам. Мине әни пирожок дип йөртә. Ул мине нык ярата, мин дә аны яратам. Мине әним җимешем ди, мин әни чипчагым ди, һәм кояшым ди. Алтыным дип әйтә. Йолдызым дип әйтә. Әнидә безгә иң зур бүләк апай. Мәдинә исем кушкачтан үзенең йөрәген биргәч. Иң зур бүләк апайым белән барырга кинога. Туалет. Миңа иң зур бүләк әни. Миңа әнидән иң зур бүләк ул бәләкәй чагында робот бүләк иткән. Әнинең бүләге миңа ул чипсы. Миңа әнинең иң зур бүләк коданың Бардинга барырга. Китәсебез килә бүген кадерле әниләргә. Әнә ярыйсыз бар җирдә без сабый әниләргә. Бу бәйрәмдә җылылык, ел буена җитәрлек, сезнең яхшы эшләрегез бихисап ис китәрлек.
Қалды истәлеккә ул тутырган мамык мендәрләр. Шул мендәрне кычып йоклаганда сөйлим сезгә төштә күргәнне. Аклы күлмәк, ак яулыктан әнкәй әкрен генә янга килде дә, маңгайма куйгач йомшак учын сүз башлады инең түрендә. Балам, балакаем минем, Ходай сезгә бүләк иткән гомерләрнең кадерен белегез. Туганлыкны саклап, матур яшәп, бар булганын бергә бүлегез. Рәнҗетмәгез тиккә берәүне дә, йомшак күңелләрдән булыгыз. Акчамалга карамыйча гына үтсен димен гомер юлыгыз. Балакайлар, үлеп киткәч бер ни кирәк түгел, җир куйрыны барыр юлыбыз. Балакайлар, мине сагынганда сабыр гына дуга кылыгыз. Маңгайымнан мине үбеп алгач, ак мендәрне кычып уяндым. Изгәләнеп эзлим әнкәй кулын, нурлы йөзен күреп туймадым. Жан җылысы ап-ак мендәрләрдә, шуңа мин күз яшемне тыймадым. Әнкәй, әнкәемне, оҗмах түрләренә кертсәң иде газиз Ходаем. Үтенепләр сорыйм, Ходаем, үтенепләр сорыйм, Ходаем. Хөрмәтле әнкәйләр, хөрмәтле әниләр, бәйрәм белән сезне, балаларыгыз сезне кадер-хөрмәттә тәрбияләп, сау-сәламәт булып, матур итеп яшәгез. Җилләр исә, көннәр үтә, бер-бер артлы үтә еллар, изге булып, җылы булып, истә калыр синең куллар. Мине югалтты еллар саны, сизмәгәнемне, ялгыш канымны. Биш тиснәне туган чакта, әнкәй җитми синең назың. Күзләреңне эзлим төсен, яратам дип әйткән сүзен сагындыра. Су буенда дәрткә сакла,
рәхәтләрен, икебезнең рәхәтләрен тоеп яшәсеннәр иделәр. Selamlar ben sizler, antelerimiz. Seni hamile
Uşağın əligey kuyanımda Yolğuşlardan şuna duyulan Canı cılıdır nazğa susağanda Uşağına koydup suyunam Yerde bitti əligey duyğaları Upqınlarını kişken şağında Yerden bitti gel dağlarım Upqınlarını kişken şağında Ölülerini bilip yaşayalı Enteylerinin sen şağında
Кышылар сайрый қағуны Шешме аға жырлап тыңғана Шу жақларда бек яман сұлуға Көңілімен кәй сені юсына Шу жақларда бек яман сұлуға Көңілімен кәй сені юсына Тарға шықсам қырда ерген шақта Ескертіші туған яқларым Бұндағы матур шешкелерді Сиңа үзіп берген шақларым Бұндағы матур шешкелерді Сиңа үзіп берген шақларым Бәйрәм белән, кадерле әниләр, һәммәбезгә син минем җанымның яртысы дигән җылы сүзләрне ишетеп яшәргә насыйп булсын. Син минем җанымның яртысы, балтыйсың күңелем көгендә. Нур син
canım nerede bunda darıldın ya sana küçük hanım nerede bunda darıldın ya sana gel Kadirli әниләребез, балаларыгызга дөньяның рәхәтен, тормышның михнәтен, күңелнең сафлыгын, намысның паклыгын аңларга өйрәткән өчен рәхмәт әйтәбез. Күңелегездәге җан җылысының нурын сүндермичә, алга таба да яхшы белем һәм тәрбия бирә алсагыз иде. Изге теләк белән барчагызга тәмамлана бәйрәм кичәбез. Туар көннең кадерен белеп, гел шатланып кына яшәгез. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.